vaqtda o'z ishini boshlab jiberdi. Studiyada Lina Hasanshina, isanmisiz? Almat Ijao orasi Yoqinaya rayonida istama temir yo'l tuzilashak. Holat kontrolda tuta, aktivlik uchun bo'laklar daylasha. Qirg'oldarlar yo'qlamay, tag'in bir Almatli oldangan. Almatning naq o'zida temir yo'l stansiyasi tuzilashak. 80 km oralig'ida temir yo'l tuzilishi tamomlangandan so'ng yo'lda mashinalar og'imi kemir deb kutiladi. Ham eng muhimi qo'rqinchsiz bo'lgan transport turi borliqqa kelashak. Barliq ma'lumotlar Firaya Yunusova syujetida. 20-iyul kunni Almat rayonuna transport ham yo'l xo'jaligi ministri Farid Hanifov keldi. Ishlikli vizitning maqsadi temir yo'l transporti yordamida yuk tashuv ham passajirlar yurtini o'stiru. Ул шәһәрләр арасында бердәм тимер юл челтәре булдыру буенча сөйләшүләр алып барды. Инде беренче тармагы салынган, ул Алнаш һәм Әлмәт тимер юл станциясын тоташтыра. Бүгенге көндә безнең Ижевский белән Әлмәт арасында 1,600,000 артык халык яши. Шул халык чынлап торып, рәхәтләнеп җөрүшлек иттерергә уйлар килде безнең. Менә шушы Әлмәт эчендә станция төзергә исәп бар, перрон дип әйтегәндә железнодорожный. Шуның өчен менә шушы безнең коллегалар белән Куйбышевский темир жол коллегалар белән шушы эшне башкарып җөрибез. Шушы жол кырыында булган авыллар, садоводческий товариществолар, алар бөтенесе дә үзенең бәләкәй генә булса да перроннары булырга тиеш. Чөнки кеше эшенә дә утырып китерлек мөмкинлеге булсын, эшенә дә утырып кайтырлык мөмкинлеге булсын. Яңгырмы, кармы, яймы, җәймы, кышмы, менә халык рәхәтләнеп җөрергә тиеш. Тимир юл төзү проекты инде эшкә тапшырылган. Әлмәткә кадәр өстәмә төзелеш алып бару яңа эшләрнең күз алдында тота. Бу проект инде эшкә тотындык. Менә Зәй белән Алнаш арасында уже безнең автобус йөри. Ул автобуста Шолы кешеләре, Менделеевск кешеләре, Алнаш кешеләре йөриләр. Заинскийдан халык утыра. Хәзер бу проект Әлмәткә хәл китергә исәп бар. Шул халык йөргәннән соң трафикны санап, үлчәп, күпме халык безнең йөри эшкә, күпме халык Әлмәткә күпме йөри. Шуларны бөтенсен уйлап, санап бетергәннән соң Әлмәттән дә бөгелмәгә ягына китергә исәпләр бар. Кәләй станциясе яңадан каралачак. Шушы арада мәгълүмат чыганаклары аркылы расписание турында мәгълүмат чыгарачакбыз. Тимир юл хәрәкәте иң куркынычсыз юл транспорт түрі булып тора. Шуңа күрә юлларда машиналар хәрәкәтен чикләү һәм киметү өчен эшләнелә дә инде. Бигрәк тә төбәгара хәрәкәтне киметү өчен. Бу Әлмәт, Зәй, Ярчаллы юллары дигән сүз. Üstəmə temir yol төзелеше ахырына якынлашканнан соң бу халык өчен иң куркынычсыз булган транспорт барлыкка килде дигән сүз. Моның өстенә әле ул араларны да якынайтачак. Мисал өчен Бигәш аэропорты станциясына ярты сәгать аралыгында барып җитү мөмкинлеге ачылачак. Фирая Юнусова, Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты өчен Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тимир юл төзелеше моннан тыш әле автобуслар йөрешендә җайга салуны таләп итәчәк. Әлегә Кәләй станциясе белән Әлмәт шәһәре арасында көнне бер генә автобус йөри икән. Шуңа күрә бу темага без кабат әйләнеп кайтачакбыз. Татарстанда яшәүчеләр 2021 елның ярты еллыгында халык контроле системасы буенча 44 меңнән артык мөрәҗәгать язган. Бу узган елның шул чоры белән чагыштырганда 1000 мөрәҗәгатькә күбрәк. Әлмәт районы буенча күп мөрәҗәгать алынган һәм аларның үтәлеше турында Алсу Амирова сюжетыннан белә аласыз. Халык контроле системасы дәүләт органнарын гади халык белән бәйләүче бер баскыч булып тора. Бүген Әлмәттә халык контроле системасының координациялау бүлеге башлыгы Рөстәм Исәмиев катнашында киңәшмә узды. Процент хороший, 86. Но Һәрбер киңәшмә саен без кабул ителгән һәр мөрәҗәгать онытылырга һәм кире кагылырга тиеш түгел дип әйтеп киләбез. Бу уникаль система Россия Федерациясе президентына 2 тапкыр тәкъдим ителде инде. Анда ул Татарстан Республикасы халык контроль системасын югары бәяләде. Безнең халык контроль үрнәгендә Мәскәү өлкәсендә хәзерге көндә Добродел проекты эшли. Мөрәҗәгатьләрне тәгаенләргә һәм аларның эшләнү срогын киметү максатыннан халык контроле системасына яңа категорияләр кертелде. Аларның саны 67дән 102-гә хәтле артты. Мәсәлән, сырхауханәләр һәм хастаханәләр категориясе урынына сәламәтлек саклау юнәлеше барлыкка килде. Аңа хәзер 8 категория керә. Табибны кабул итүне озак көтү,
медицина белгечләрен кадрлар дефицити, ашыгыч медицина ярдәмче һәм башкалар. Быел Татарстан буенча мөрәҗәгатьләр саны тулайым алганда 2020 елның шул ук чоры белән чагыштырганда 14%-ка арткан. Бу Рөстәм Низамиев сүзләре буенча баннерларда хаталарны ачыклау буенча конкурс үткәрү белән аңлатыла. Исегезгә төшерәбез, әлеге конкурс быелның 1 февральдән 1 сентябрьгә кадәр уза. Әгәр дә сез илмә такталарда хата күрәсез икән, алар турында халык контроле системасында яза аласыз. Актив булган беренче 10 кешегә дипломнар һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырылачак. В текущем году Агымдагы елның 21 июленә кадәр Әлмәт районы буенча 2816 мөрәҗәгать килгән. Аларның 1894-те уңай хәл ителгән. Тулайым алганда ел башыннан 86%, агымдагы ай буенча 67%-ны тәшкил итә. Халык контроль дәүләт мәгълүмати системасына мөрәҗәгатьләрне түбәндәге адрес буенча калдырырга мөмкин. Услуги.tatar.ru. Гаризалар 10 көн эчендә каралырга тиеш. Әлмәт муниципаль районы буенча күпчелек мөрәҗәгатьләр юллар торышы һәм юл билгеләре буенча, хаталы элмә такталар, торак коммуналь хезмәтләре үтәлеше буенча килә. Рөстәм Низамиев киңәшмә барышында мотив буенча кире кагылган мөрәҗәгатьләргә айрым тукталды. Әлеге җавап күрсәтелгән мәсьәләне асылда хәл итү өчен законлы нигезләмәләр булмаса, яки аны хәл итү өчен кирәкле чараларны гамәлгә ашыруга финанслау лимитлары булган очракта бирелә. Рөстәм Низамиев тиешле органнарга шундый җавап белән ябылган мөрәҗәгатьләрне яңадан карауларын таләп итте. Алсу Амирова, Алия Бәйрамалова, Яңгыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кесә телефонны сатып алырга теләү нияте белән җинаятьчеләр кулына эләгә. Әлмәт хукук сакчылары Волгоград өлкәсендә яшәүче бер кешене тоткарлаган. Ул әлмәтләрне 26 000 сумга алдаган. Обысына дигән бүләк кадерле булып чыккан. Бер яшь кеше туганына туган көненә кесә телефоны бүләк итәргә булган. Ират социаль челтәрдә игълан калдыра. Ул яңа iPhone-ын сатырга теләвен һәм телефон фотосын җибәрү хакында әйтә. Билгесез ир тәкъдиме 21 яшьлек әлмәтлегә ошый. Иратлар товарның бәясе һәм шартлары турында сөйләшәләр. Билгесез зат үтенече буенча зыян күрүче кирәкле сумманы күчерә, тегесе үз чиратында товарны транспорт компаниясенә җибәрергә вәгъдә итә. Күрсәтелгән срокта телефонны көтеп тормыйча ир шалтыратып сатучыга яза башлый, ләкин сатучы үз аккаунтыннан чыга, бер генә социаль челтәрдән дә файдаланмый башлый. Җинаятьчене эзләү хезмәткәрләре гариза алгач шикләнүлешене эзли башлый. Алар каракны тоткарлый. Ул Волгоград өлкәсендә яшәүче 19 яшьлек элек берничә тапкыр хөкем ителгән кеше булып чыга. Бу факт буенча Россия Федерациясе Җинаять кодексының 159 статьясындагы 2нче өлеше буенча җинаятьчелек эше кузгатылды. Әлеге маддә буенча 5 елга кадәр иректән мәхрүм итүне күздә тота. Яшь кешегә 26 000 сумга якын зыян китерелгән. Хәзерге вакытта җинаять эше буенча тикшерү төгәлләнде һәм гаепләү карарын раслау өчен прокуратурага тапшырылды. Ознакайда хәрби диңгез флоты көненә багышланган чара уздырылды һәм монумент ачылды. Тулырак Илмира Шәрифуллина сөйли. Ознакай районында хәрби диңгез хезмәтенә зур хөрмәт күрсәтелә. Һәм инде менә бүген бәйрәм көнне биредә монумент ачыла. Хәрби диңгез флоты көне ул хәрби моряк исемен горур йөрткән, үзенең узак еллар гомерен флотка багышлаган, шунда эшләгән, хәрби диңгез флотын яраткан, традицияларын хөрмәт иткән иптәшләрнең төп бәйрәме. Ознакай районыннан хәрби диңгез флотында барлыгы 496 ир-егет хезмәт иткән. Бу хакта район комиссары Рәдиф Камалиев сөйләде. Хотел сказать большое спасибо всем мужчинам. Хәрби диңгез флотында хезмәт куйган егетләрне бәйрәм белән тәбрик итәм. Хезмәтләре өчен зур рәхмәт сүзләрен җиткерәм. Уңышлар, сәламәтлек телим. Ознакай шәһәрендә бәйрәм уңаеннан тантаналы төстә диңгез чикләрен саклаучыларга монумент ачылды. Берничә ел элек чик сакчылары һәм хәрби диңгез флотының ветераннар оешмасы Ознакай шәһәрендә шундый монумент урнаштыру хакында теләкләрен белдергән иде. Монумент безгә ниләргә бу истәлек, как будто кемнәр служит иткәннәр шуларга иде. И яшьләргә Һәм 2020 елда шәһәрнең җиңү паркында монумент урнаштыру хакында карар кабул ителде. Бу идеяның мотиваторы Ознакай шәһәре хәрби диңгез флоты запасы ветераннары һәм диңгезчеләр клубының иҗтимагый оешмасы активы. Шиксез диңгез киңлекләрендә яки океан тирәнлегендә хезмәт иткән, ватаныбызның районының тынычлыгын саклап, хәрби бурычын үтәгән батырлар хөрмәтенә багышлап ачылган монументның нигезе 5 көн эчендә куелды дип аз сызыклап узды гомерен хәрби диңгез хезмәтенә багышлаган якташыбыз Рәмдис Мукимов. Бу монументны без уйлап йөрдек уже 5 ел элек уйлап иттек дә фикергә килдек. Нәрсәдә булса без үзебезнең исемнән
Болашақ буыннарға истәлек үшін қалдырға тиешбіз. 5 ел Баку шәһәрендә югары хәрби диңгез училищесында белем ала, соңыннан Төньяк флотта офицер булып хезмәт итә ул. Мәктәптә укыган вакытта ук үз алдыма флотта хезмәт итәргә дигән максат куйдым, диде капитан горурланып. Район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык азнакайлыларны, егетләрне зур бәйрәм белән тәбрикләп, сәламәтлек, гаилә бәхете теләде. Монументның якоры Санкт-Петербург шәһәреннән хәрби караптан кайтартылуын билгеләп узды. Бәйрәм белән! Ура! Диңгезчеләр тыныч тормышта да, флоттагыча дус, бердәм хезмәттә дә, гаиләдә дә ирләрчә нык, матур яшәү рәвеше алып бара. Тантаналы чарага Лениногорский, Әлмәт, Октябрьский шәһәрләреннән хәрби диңгез флоты запасындагы моряклар клублары һәм җәмгыятьләре вәкилләре килде. Бу монумент киләчәк буынга истәлек булып калыр, батырларның данын саклар дип ышанасы килә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтлеләргә 24 һәм 25 июль көннәрендә күңелләре белән ял итү өчен киң программа әзерләнгән иде. Шәһәребезнең мәйданчыкларында, мәдәни мөхит проекты кысаларында төрле чаралар узды. Шәһәр халкын драма театры артындагы мәйданда тере музыка, мгновение души ансамбле, серле тавышлы голос проекты финалисты Тимур Мусин, Татарстан Республикасының атказанган артисты Ришат Фазлиахметов чыгышы куандырды. Ришат профессиональ сәхнәдә 2006 елдан ул Татарстанның халык артисты Салават Фатхетдиновның укучысы. Салават айыбызны өйрәтте бит инде. Сәхнәгә чыгасыз икән, үзегез кем икәнен белегез, җырчы икән җырчы итеп белегез, бер кашан да бер ризык күтәрмәгез, гади булып калыгыз дип өйрәтте. Менә шунлык белән Аллаһка шөкер бүгенге көндә мин һәр кешене дә мин хөрмәт итәм, һәр кешене дә үз итәм. Өткән булсын. Бүтәндә теге зур улы кеше булсын, кеше кеше булсын, улын итә беләм, кешене кеше итә беләм. Аллаһка шөкер, шундый тәрбия белән без үскән, шундый тәрбия белән тормышыбызны дәвам итәбез. Аллаһка шөкер. Ришат Фазлиахметов 2015 елда үзенең концерты белән Әлмәткә килгән булган. Аннан соң җыелма концертларда үзенең чыгышы белән әлмәтлеләрне сөендергән. Быел үз концерты белән Татар драма театрына килергә планлаштыруы турында әйтте. Әлмәт тамашачысы үзенчә тамашачы, шуннан да Әлмәт тамашачысы бик теге җырны җырлый белә торган, җырны диккать белән тыңлый торган тамашачы яши. Мин инде Аллаһка шөкер Әлмәт тамашачысын үзем бик яратам. Олысы да, кечесе дә һәркем Ришат җырларына кушылып җырлады, биеде, фотога төште. Бик әйбәт концерт бара. Шәһәр халкына менә юл көнне шундый концертлар күбрәк булсын иде. Безнең халыкны менә шулай торып күңелле шатландырып, торырга Ходай насыйп итсен. Золотой голос Альметьевска, Әлмәтнең алтын тавышы дигән проект Луч телекомпаниясының 30 еллыгы уңаеннан оештырылды. Әлеге проектта зур сәхнәдә чыгыш ясарга хыялланып та кыймый йөрүчеләр катнаштылар. Конкурсны оештыручылар нәкъ менә шундый моң ияләрен үзебезнең халык җәүһәрләреннән табарга теләделәр. Бүгенге көндә конкурста җиңүчене сайлау форматын үзгәртү кертелде. Хәзер профессиональ жюри 10 финалистны сайлый. Алардан соң 3 җиңүче сайланачак. Аларга кыйммәтле бүләкләр каралган. Җиңүчеләр исемен 30 июль көнне Әлмәтнең алтын тавышы программасының 5нче чыгарылышында белә алачаксыз. Исегезгә төшерәбез, Луч Әлмәт телекомпаниясе үзенең 30 еллыгы хөрмәтенә «Твоя лучшая спортивная тридцатка» челленджын үткәрә. 20 июльдән 27 июльгә кадәр җаныңа хуш килгән спорт күнеген 30 тапкыр үтә һәм үзеңнең Instagramда сторис итеп урнаштыр. Луч телекомпаниясе аккаунтын билгелә һәм челлендж иганәчләренә языл. В честь своего 30-летия телекомпания «Луч Альметьевск» объявляет челлендж «Твоя лучшая спортивная тридцатка». Подтянись, присядь, отожмись или сделай любое другое спортивное упражнение 30 раз. Сними на видео, выложи себе в Instagram в сторис и отметь официальный аккаунт телекомпании «Луч» и подпишись на 3 спонсоров челленджа. Посмотри, как это делаем мы. Передаю эстафету тебе. Покажи, на что способен именно ты. 24 июльдә Түбән Кама нефтехим аренада иптәшләрчә матч узды. Реактор һәм Спутник җавап иптәшләрчә уен үткәрделәр. Нефтяник Әлмәт хоккей командасы матбугат хезмәте мәгълүматлары буенча, ул Әлмәттә узган уен белән чагыштырганда күпкә катлаулырак булган. Ашчылыкта уйнаганда Әлмәтлеләр исәпне 18 минутта ача. Төгәл ыргыту Радель Галиев исәбендә.
Икенче периодта хуҗалар башта тигезлекне тургыза, аннары алга чыга 2-1. Әмма реакторның өстенлеге Данил Курков башкаруындагы голга кадәр нибары 23 секунд кына саклана. Тәнәфестән соң хуҗалар да бер уенчыга азрак булып, яна алга чыга. Спутник форварды Богдан Бурдаков команданы 3-3 исәбенә кайтара. Җиңүчене ачыклау өчен овертайм, аннары булитлар сериясы кирәк була. Ике дружина да бишәр омтылышны башкара, шуларның берсе генә уңышка ирешә. 4-3 реактор җиңә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасан, шуны һәм монтажер Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.